Николаевка районы Нагорный бистәсендә гомер сөрүче хөрмәтле якташыбыз Зәкәрия Касим улы Аюпов бүген 2 август көнне олы 70 яшьлек юбилеен каршылый. Шул форсаттан Самара өлкәсеннән туганнары Салькина Гөлминә тормыш иптәше Ильяс, племянниклары Рөстәм һәм Наил, племянницасы Дания, барчасы да гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә булганнар. Киң дәрьядай гомер юллары адам баласын төрле җирләргә илтә. Бүген юбилярыбыз турында сөйләп киткәндә әйтергә кирәк, гаиләсе белән без бик тату һәм бердәм булып, Суходол авылында 25 ел буена тату яшәп килдек. Без үзебез дә, балалар да бик нык аралашып, барлык бәйрәмнәрне бергә үткәреп, тату килештердек. Бүген инде төрле өлкәләрдә яшәсәк тә, туганлык җепләребезнең барыбер дә өзелми. Без генә түгел, балалар да үз итеп бер-берсе белән тыгыз элемтәдә торалар. Зәкәрия абыебыз үткен, зирәк, шук, шаян, һәр вакыт бик матур кәефтә торган кеше. Бер кайчан да ярдәм кулы кирәк булган кешедән тартылып үтеп китми. Киресенчә, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Барлык мәҗлес, бәйрәмнәрдә дә Зәкәрия абый үзенә тартып, үзәк кунак булып тора. Якыныбыз. Шөкер Алла, без гомер буе аралашып, туганлыкның кадерен белеп матур гомер кичерәбез. Бу алда да шулай булсын. Туганлыкны белмәгән мөселман булмас, җәннәт ишеге дә аңа ачылмас дигән бит пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлям. Шуңа күрә никадәр язган гомерне татулыкта, гыйбадәт кылып, гел бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып гомер кичерик. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Киләчәктә якыныбызга ныклы сәламәтлек, озын-узак еллар яшәвен телибез. Ходай сезне аек акыл, тулы иманнан айырмасын. Үстергән бала-оныкларның рәхәтен күреп, бәрәкәтле, мул тормышта яшәргә насип булсын. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбызда. Без бәхетле, синдәй кеше булган гаяныбызда. Ярдәм, киңәш кирәк чакта бар синең төпле сүзең, күрше-тирә, дус туганга елмаеп тора йөзең. Нык кеше син, борчуда да сынмыйсың, сыгылмыйсың, язмыш сынаган чакларда абынып егылмыйсың. Биргәненә шөкер итеп яшисең риза булып, килсен алдагы елларың шатлык бәхеткә тулып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора эй ише, тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен иде көчең. Бүген синең туган көнең, ә син һаман яшәле, кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшә әле. Хөрмәтле Зәкәрия Касимович, туган көн бәйрәмегезне татлы хисләргә күмелеп каршы алыгыз. Музыкаль бүләк кабат сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бу икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызлар да күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә
çaklarda. Sınalgan yüreğin tipsin güçlürek, Durmuş yollarında bir köp güç kirek. Yürekteki cırını jirge taratıp, Jırlıyım senin için, seni yaratıp. Günelene şatlık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatlık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Tuğan kınını bügen türlü bülekler, Çını köngülden çıkan matur tilekler. Şatılık ta kaygıda bulik biz birge, Ayırmasın yazmış bizine ömürge. Günelene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda.